Hayırlı kеш Müslim televiziyanisinde yanılıqlar çağrılışı. Bugün sizinle men Remile Salamova salamlayım. Uzub barışatının muhim vakıqaları turunda kıskaça. Hayırlı gün. İsenimsiz hürmetli konaklar. Ak kalpaklı hanımlar. Ak kalpaklılar Müslim'de. Jirligimizde Kızlar Respublika İçtimai Uyuşmasının köşme oturuşu uzdu. Бәхет нәрсә ул дип әйтергә теләгән булсаң, аның инде җавабы монда. Мөслимгә барып карагыз, бәхетнең нәрсә икәнен белерсез. Бәхетле булдык. Müslimнең үзәгендә яңа ял урыны Бәхет скверы ачылды. Яшең җитмәсә, юлга чыкма. Узган ел белән чагыштырганда самокатта йөрүче балалар чын мәгънәсендә шашты. Хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу көннәрдә җирлегебез зур кунаклар кабул итте. 12-13 июль көннәрендә Müslimдә Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлар Республика иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. Татарстанның төрле районнарыннан, шулай күрше тирә республика һәм өлкәләрдән, чит төбәкләрдән килгән 100гә якын Ак калфак оешмасы вәкилләре Акбуй татар авыллары тарихы, үткәне һәм бүгенгесе темасына әңгәмә корды, фикер алышты һәм тәҗрибә уртаклашты. Ак калфаклыларның сәяхәте турында тулырак коллегам Фәридә Гайнетдинова сөйләр. Hayırlı gün. İsenimsiz hürmetli konaklar. Ak kalpaklı hanımlar. Müslimimiz qonaqlarını Түбән Табан авылы шегендә милли моңнарыбыз һәм шәкшәк белән каршы алды. Муниципаль район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бәдретдинова һәм Татарстан Халыклар Ассамблеясының Мөслим бүлеге җитәкчесе, иҗтимагый совет рәисе Рушад Солтанов qonaqlarını сәламләде. Бәхет паркы беренчеләрдән булып qonaqlarını кабул итте. Биредә танышканнан соң алар Искевәрәш авылына кузгалдылар. Рәхим итегез безнең дуслык чишмәсенә. Искевәрәш авылының дуслык чишмәсе кунакларның күпчелегенә яхшы таныш, чөнки биредә алар Каз өмәсе фестивале вакытында булганнар иде. Ә бүген чишмә аларны тагын да төзекләнеп, матурланып каршы алды. Авылыбызга хас самавыр юйласын күрсәтәбез. Һәм авылыбызда үзенең кул эшләре белән хәзерге көндә дә матур итеп яшәп килүче авылдашларыбызның һөнәрләрен күрсәтәбез, эшләрен күрсәтәбез. Алар мастер-класслар күрсәтәләр. Без авылыбыз белән шулай гөрләшеп, матурлашып, кунаклар каршы алып, исән, имин Аллага шөкер яшәп ятабыз. Шишмә буенда кунакларга су буенда самовар агарту йоласы тәкъдим ителде. Шишмә хатасында сибирке бәйләү, төрле шифалы үлән чәйләрен әзерләү буенча узган мастер-класслар да кунакларыбыз күңеленә хуш килде. Халык инде монда шундый ягымлы, килеш, килү белән исәннәшеп, шәкшәк белән каршы алдылар, кайнар тәмле шәйләрен ишерделәр. Хәзер тагы менә инде бүген шушы шишмә буенда без менә самовар йоласын, чистарту йоласын карадык, аланы күргәнем юк иде. Бик матур агачлар һәм гор үк ярата матур инде. Метре юлында урнашкан Мирзанур паркында һәр даим төрле мәдәни чаралар, бәйрәмнәр, авыл халкы яратып йөри торган ярминкәләр яшуза. Бу юлы да метрәйлеләр сынатмаганнар, кунаклар килүгә ярминкә оештырганнар. Безнең Метре авылы бик үзенчәлекле. Ул безнең чишмәләр иле авылыбыздан безнең дистәдән артык элек-электән чишмәләр аккан. Безнең бит инде бүгенге утырышның да темасы Ак елгасы, су. Без инде менә үзебезнең Метрәебезнең шушы чишмәле Метрәебезнең тарихын, аның үткәнен, аның күренекле кешеләрен күрсәтәсебез килә кунакларыбыз. Кунаклар алдында шулай ук авылның аксакалы, мөгаллим, 40 елдан артык гомерен балалар укытуга багышлаган Мирзанур ага Галимов та чыгыш ясады. Ә үз эшчәннәре җыр биюләрен тәкъдим иттеләр. Учак өстендә пешкән, телләрне йотарлык пылау да һәр кемне үзенә тартып китерде. Безнең инде татар халкының мәдәниятын бик теге алга тәриш районнарының берсе, Мөслим халкының теге кунакчылыгын күрдек инде, халкының уңганлыгын күрдек, тырышлыгын күрдек. Теге халк безнең инде халкыбызның инде татар халкының кул эшләрен бик яраталар икән. Районыбызда беренчеләрдән булып кышчылык белән шөгыльләнә башлаган һәм кышчылык тармагына нигез салган Ирек Хамадишинны республикабызда гына түгел, башка чит төбәкләрдә дә яхшы беләләр. Ак калфак оешмасы вәкилләренең аның белән якыннан танышасы килүе дә юкка гына түгел. Ирек Шакирҗан улы кунакларны Яңа Карамалы авылында урнашкан базасында каршы алды. Безнең әле хатын-кызларның идея бәбкә чыгарып караган күбебез бала вакыттан белә, ләкин бу кадәр бәбкәләр янына кайчан керергә? Бу бит инде шушы сулукларга якын тору, сулуклар янында яшәүнең матур бер күренеше.
Каз ул былай гына кыр җирдә үсә торган кош-корт түгел. Кунакларны иске Карамал авыл җирлегендә урнашкан Түреш авылы да кабул итте. Түреш авылы үзенең узган тарихын, миллилеген югалтмаган авыл. Биредә татар милләтенең күренекле шәхесләре Наил һәм Харрас Аюповлар, якташыбыз, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов туган. Авылга керү юлында ул кунакларны җирлек башлыгы Илнур Каримов каршы алды һәм Түреш авылына кунакка чакырды. Харрас чишмәсе янында исә кунакларыбызны авыл халкы, авыл осталары һәм җырмыңнары каршы алды. Биредә алар борынгыдан килгән юнырлау, төрле ысуллар белән шигү, оригами ысулы белән төрле эшләнмәләр ясау буенча мастер-класслар карадылар, борынгы киемнәр тарихы белән таныштылар. Районна элеклектен ул инде халкы белән бөтен дөньяга мәгълүм район дип әйтәсем килә. Аеруча инде миңа табигаты бик ошый, Мөслимнең һәм инде бүгенгесе Мөслимнең бик матур, урамнары, хәзерге биналары бик матурланган. Кадерле кунакларыбыз, безнең сезгә күрсәтергә тагын кешеләре белән дә сокландыра Мөслим районы. Шаккатмалы искиткеч җирлек. Барысы да төзек. Менә татарларның эшчәнлеген, шундый ачык күңелен, һәм инде табигать урында мөслимнеләр шундый итеп сайлаганнар, наверное, специально иттереп. Табигатьләрдә бик матур җирдә урнашкан, үзләрдә шаккатыргыч халык. Түреш үзе гаҗәеп бер авыл бит инде. Ләкин аның тарихы 100дән артык ел гына булса да, ләкин аның шәхесләр биргән. 70нче елларда ук шушы җирлектән генә 50дән артык югары белемле кеше чыккан. Ул бит инде гаҗәп күренеш. Табигатьнең бер сихри, гүзәл менә пишмагына урнашкан авыл бу. Түреш чишмәсенең салкын һәм татлы суын эчеп, кунак булганнан соң ак калфаклылар Олы Чакмак һәм Тойгилде авылларына юл алдылар. Анда да аларны очрашулар, истәлекле танышулар көтә иде. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлар республика иҗтимагый оешмасы күчмә утырышының 2нче көнендә очрашуларга бай һәм нәтиҗәле узды. Кунакларыбыз бу көнне Мөслим үзәгендәге истәлекле урыннарда һәм биналарда булдылар. Җирлегебезнең мәктәпләре, балалар бакчалары эшчәнлеге белән дә якынрак танышу мөмкинлеге бар иде. Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә кунаклар мәктәп музее, татар теле кабинеты белән таныштылар. Мәктәптә кызларны һәм малайларны аерым укыту буенча булган үзгәлекләр белән кызыксындылар, сорауларын бирделәр. Кунакларыбыз өчен алдагы тукталыш Тукай скверында булды. Биредә Рушад Җәүдәт улы кунакларны Тукай премиясына ия булган якташ язучылар белән таныштырды. Скверда һәр даим чаралар һәм очрашулар узуын билгеләп үтте. Сугышчан һәм хезмәттән мемориаль комплексында кунаклар комплексын төзелү тарихын тыңладылар. Бүген комплекста урын алган стеллалар белән таныштылар. Монда инде күренеп тора, ясы бакчадан һәм мәктәптән үк менә шушындый ихлас тәрбия бара балалар белән. Шуңа күрә дәдер, телебез, татар телебездә матур итеп сөйләшәләр барысы да, һәм инде тәрбия бик югары дәрәҗәдә бирелгән. Миләшкәй һәм Кояшкай балалар бакчаларында кунакларыбыз милли тәрбия һәм белем бирүнең алып барылышы белән таныштылар. Балаларның чыгышларына сокландылар. Республикабызның иң саф, иң матур, туган телебездә сөйләшүче, иң бай гореф-гадәтләрне саклаучы бер районы булып тора. Сездән чыккан әдипләрне бик яратабыз, аларны укыйбыз. Инде менә үзебез якыннан килеп, сезнең җирле халык белән таныштык. Мен мөслим халкы ачык, гади, киң күңелле һәм гаҗәеп матур гореф-гадәтләребезне саклап яшәүче, менә чын милләтебезгә тугры халык яши дигән фикер калды бездә. Мөслим гимназиясында кунакларыбыз өчен хатын-кыз җир йөзендә яшәүче матурлык алиһәсе исемле очрашу чарасы үткәрелде. Гимназия фойесында алар мәгариф ветераны Роза Низамованың кул эшләреннән торган шәхси күргәзмәсе белән таныштылар. Аның укучыларының чыгышын карадылар. Түгәрәк өстәл артында узган очрашуда шагыйрә Лилия Садриева, мәгариф ветераннары Роза Низамова һәм Гөлфия Мөхәммәдгәрәеваның чыгышларын тыңлап сокландылар. Һәрбер көннән кызы таба беләм. Яшәмим вакыт үтсенгә. Белем, бәхетлемен, бәхетемне, Ходаем, бер күпсәтмә. Ходаем, бер
Şimdi işitip şu jırdağına işitip biledim. Müslümlük kuru bakıtına eriştik. Hem min hislerden, tüslerden oynay almış yerim. Şu kadar bile Müslümlük birinciden şu kadar zavuklu işler yaşayken, bütün jir zavuk bilen remontlanan, işlenen, o bakışalar, yurtlar, mektepler hem beni sıklandırdığı kişinin Müslümlük kişileri. Umumen qonaqlarning har birisi Müslümimizga, aның халқына соклануын bildirdi. Жерлигибизде башкарылган матур эшләрнең халык өчен башкарылуын, аларның шушы матурлыкта шатланып яшәүләрен билгеләп үтте. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында Ак Калфак бөтен дөнья иҗтимагый оешмасының күчмә пленар утырышы узды. Утырыш эшендә оешма вәкилләре, килгән кунаклар, җирлекләрдән килгән вәкилләр катнашты. Пленар утырышында 2 көнлек эшкә нәтиҗә ясалды. Утырышка килгән кунакларны мәдәният йорты фойесында картиналар күргәзмәсе каршы алды. Шулай ук мәдәният йортының алы залында төрле кул эшләнмәләре, мастер-класслар үткәрүчеләр күргәзмәсе дә эшләде. Килгән кунаклар күзәтеп кенә түгел, үзләре дә столлардан эшләү күнекмәләре алдылар. Кунакларыбыз арасында Ирак шәһәр һәм чит илләрдән дә вәкилләр бар иде. Очень любим татарскую культуру, татарскую живопись, татарские стихи, татарскую литературу, интересуемся. У нас там 10 татарских женщин. От родины очень далеко все находятся. Но внутренний голос и интерес к малой родине никогда у нас не прекращался. Безнең Müslümгә кайсы гына яктан нинди генә кунак килсә дә, алар һәр вакыт шок катып китәләр дисәк тә артыру булмастыр. Инде менә шушы җыенда күчмә утырышта катнашкан кызларыбыз да безнең кайсы гына җиргә барсалар да, нинди генә авыл җирлегендә, нинди генә объектта кунак булсалар да, бары тик югары фикердә. Утырышның пленары өчен Ак Калфак бөтен дөнья иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова алып барды. Аның эшендә муниципаль район башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты һәм рәхмәтләрен җиткерде. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Мин инде уйлыйм, Müslüm йөрәгегезнең бер почмагында мәңгелеккә калыр дип әйтәм. Әйбәт хисләр белән китерсез монда барыгызны да күрергә бик шат. Ак Калфак бөтен дөнья иҗтимагый оешмасының Müslüm бүлеге җитәкчесе Эльвира Гареева бүлек эшчәнлеге белән таныштырды. Мәлләтамак авылыннан Людмила Игошева авыл тарихы турында сөйләде. Вәрешбаш авылыннан мәгариф ветеран Тәскирә Низамиева үзе чыгарган китаплары хакында аңлатты. Утырыш өчен яңаклап Кадрия Идрисова Müslüm районы җитәкчелегенә барлык халкына рәхмәтләрен җиткерде. 2 көн дәвамында барган очрашуга югары бәя бирде. Йөрәк күлләре һәм шул вакытта чишмәләренә карап сокландык. Халкы белән якыннан таныштык. Нәни балалардан алып 96 яшьлек апаларга кадәр, абыйларга кадәр без алар белән таныштык. Бүген Müslümне белмибез, ул нинди җирлек микән дип әйтүче кеше безнең арада калмады. Утырыш ахырында бер төркем райондашларыбызга Ак Калфак бөтен дөнья иҗтимагый оешмасының рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Müslüm телевидениесе. Алга таба Müslümдә ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Халык җәй башыннан рәхәтләнеп су керә, пляжда ял итә. Бигрәк тә кызу көннәрдә сулыклар янында шактый халык җыела. Әмма игътибарлы булуыгызны сорыйбыз. Үткәрелгән тикшерүләр нәтиҗәсендә Müslümнең Ык елгасы санитар кагыйдәләр шартларына туры килмәве ачыкланды. Теманы коллегам Лилия Шәймиева дәвам итә. Müslümдә күптән көтелгән пляж ясалгач бирегә халык агылып кына тора. Тик Müslümләргә озаклап ял итәргә генә язмаган. Суның лаборатор тикшерү нәтиҗәләреннән күренгәнчә, гигиена нормативларының артуы ачыкланган. Бу исә куркынычсызлык күрсәткечләренә туры килми. Суны тикшерү эшләре бара, пока суның шул берәр ротна определенная датасы юк инде аның. Әйткәчтен бөтен ограниченияларны алып су керә башlayapбыз. Көн кызу бөтен кешенә су керәсе килә. Берсенең дә өйдә ятасы килми. Иссе һава кешегә әйтә торасың, керә торалар. Халыкның санитар эпидемиологик иминлеген тәэмин итү максатыннан Müslüm пляжында су коюнуны тыю турында аншлаклар урнаштырылды. Пляжда су сыйфатына производство контроле алга табада дәвам итәчәк. Су күргәндә сәламәтлеккә дә бик файдалы бит инде. Җәйкене су керәсе килә, ял итәсе киләс булса да. Хәтерләдек инде өстә ярамый. Шулай да кирип чыгасы килде инде. Халык түземсезләнеп пляжның кабаттан ачылуын көтә. Ачык һавада ял итү өчен урнаштырылган ятакларның әлегәчә бушап торганы юк иде. Биредә су коюну һәм кызыну өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кабаттан үткәреләчәк лаборатор тикшерү нәтиҗәләре дә уңай булсын иде.
Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесі. Узгалатны шараларга бой булды. Муслимның кыяшлы ыкыял зонасында Күкен фестивале узды. Быел ул 6-нчы тапкыр оештырылды. Ярыш балыкчыларның яраткан бәйрәменә әверелеп, һәм елдан-ел күбрәк балыкчыларны катнашырга җәлеп итә. Шурада катнашучылар саны елдан-ел орта бара. Күкен фестивалендә балыкчылар командага тупланып, көч сынаштылар. Аякларны бәйләп йөгерү, токта кисеп, шул токта кисәгенә шырып буру, шилеккә туп кертү, капчык белән сикерү, капчык киеп йөгерүчене күтәреп финишка чабу фестивальне шундый кызыклы эстафета ярышлары белән башланды. Үзебез кичкенәдән ак буенда үскәчтән балык тотып, су кереп, яшьлек үткән. Алтын балык ярышында да катнашып булдык. Менә бүген беренче тапкыр Күкен фестиваленә катнашырга булдык. Бер бүтән мероприятиеләрдә калдырырга тырыштым инде. Менә ишеттем Күкен фестивале дигәндә. Үзем балыкчы булсам да, авылдашымда Галия ханым балык тоташуга балиттергә төштем инде. Балыкчыларга сабырлык хас дип юкка гына әйтмиләрдер. Шулай булмаса сәгатьләр буе кормакка карап утыра алыр итемене ялар. Фестивальдә 1 сәгать буе балык тотты балыкчылар. Балтырга мине бабай өйрәтте. Бәләкәйдән үк балтырга бик яратам. Мондай фестивальләрдә һәр елында катнаша тырышам. Вакыт булса, җитшергән вакытта бик күңелле, бик рәхәт. Кыш көне дә, җәй көне дә ашлай күңел ачып, балалар белән, семья белән, кешеләр белән күрешеп, шулай балтыр кайып итәбез. Безнең инде Күкен фестивале традиция кереп бара. Быелны 6-нчы тапкыр уздырабыз. Халык безнең яратып килә һәр вакытта. Карамастан 34 градус тышта кызу, инде кешеләр үзләренең әтиләре, балаларын тотып, хатыннары белән, гаиләләре белән дә килгәннәр булды. Бу традицияны саклап калырга кирәк. Булырга тиеш ул. Һәр эшнең үзенең бер шундый развлечениесе булып торырга тиеш дип уйлыйм. Жюри һәрбер балыкчының табышына бәя бирде. Ярыш нәтиҗәләре буенча төрле номинацияларда җиңүчеләр билгеләнде. Фестивальдә катнашучылар Илназ Әхмәдуллин пешергән тәмле уха белән дә сыйланды. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Проблемаларга да тукталык. Җирлегебездә генә түгел, бөтен дөнья буйлап яшүсмерләрнең именлеге темасы һәр вакыт актуаль булып бара. Җәйге каникуллар чорында балалар именлеген тәэмин итү иң мөһим бурычларның берсе. Соңгы арада укучыларның электросамокатларда йөрү кагыйдәләрен бозу очраклары күзәтелә һәм арта бара дияргә кирәк. Хәер, балаларның бу төр транспорттан аерым мөмкин түгелдер, ләкин юлда йөрү кагыйдәләрен кабат искә алу заяга булмас. Әти-әни башкалардан ким хур булмасын дип күз карасына мотоцикл, электросамокат, башка индивидуаль мобильлек чаралары сатып алып бирә. Мондый төр кайгыртуның ахыры ничек тамамланасын әти-әни уйлап та карамый. Күзләрен тондырып чапкан балалар имгәнсә, кем җавап бирәчәк? Безнең менә каникул, җәйге каникулларга чыкканнан бирле хәзер инде менә 2нче ай китте. Барлык муслимдә яшәүче яшүсмерләр самокатта йөриләр. Әти-әниләр менә шушы самокатта, электросамокатта матайларны тыю урынында үзләре алып биреп, шушы балаларны куркыныч астына куялар. Уку елы төгәлләнгәндә мин балама самокатта, башка төр транспортта йөрергә рөхсәт итәм дип әти-әни үзе гариза язып калдыра. Баласына мотоцикл алып бирүчеләр сабыйларына үлем сатып ала, җәһәннәмгә юллама бирә төсле. Я думаю, нужно вводить правила дорожного движения для самокатчиков, чтобы они ездили, возможно, как велосипедисты, но определенное ограничение скорости тоже должно быть. И то есть велодорожки, и только на велодорожках, чтобы они ездили, если есть такая возможность. Bütün кагыйдәләрендә белеп тә бетермиләр. Мин дә үзем рульдә булгачтан мин һәр вакыт алга да артка да карыйм дигәндәй, чөнки алар бүтән яктан килеп тәшәргә торалар бит инде. Шуңа әти-әниләргә дә әйтәсе килә инде. Әлбәттә, бик бәләкәй балалар белән булса үзләре янында булсын инде балалары, олырак яшьтәге балалар булса, әлбәттә кагыйдәләрне белергә кирәк инде. Яңа кагыйдәләр буенча индивидуаль мобильлек чарасы, электросамокат, гироскутерлар, сигвейлар белән идарә итүче җәяүле статусына тиңләнми. Электроскутерларда велосипедлар өчен билгеләнгән полосаларда йөрү рөхсәт ителә. 14 яшьлек тулмыйча балаларга электросамокатлары, гироскутерлар һәм башка мобильлек чаралары белән идарә итү катгый тыела. Лилия Шаймиева, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе.
Жерлегебез өчен тагын бер истәлекле вакыйганы искә алыйк. Мөслим үзәгендә яңа ял урыны Бәхет скверы пәйда булды. Җәяүлеләр күп йөри торган урын булса да, Пушкин һәм Банк урамнары киселешендәге мәйданчык бизәлеше ягыннан моңа кадәр игътибардан читтәрәк калып килде. Ниһаять, Мөслимнең әлеге пишмагында да җан керде. Яңа төсмер һәм эчтәлек белән байып, янәдә матурланды ул. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнендә тантаналы шартларда тагын бер матур ял итү урынына Бәхет скверы ачылды. Бирегә урнаштырылган һәр нәрсә бәхет төшенчәсенең иштәлеген ачуга хезмәт итә. Менә бәхет нәрсә ул дип әйтергә теләгән булсаң, аның инде җавабы монда. Мөслимгә барып карагыз, бәхетнең нәрсә икәнен белерсез дигән. Кыска гына вакыт эчендә төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре көче белән скверга чәчәклекләр ясалды, гөлләр утыртылды. Көненә туры китереп, Мөслим казы скульптур композициясе дә әзер булды. Мөслим дигән сүз ул сыйфа, саф татар кешесен күз алдына китерә. Күз алдыма килеп басты, менә шушы матур, сөйкемле әби белән бабай һәм шушы образны казларга күчердем. Бәхет скверы кызыл тасма кисү церемониясе белән кулланылышка тапшырылды. Хәерле сәгатьтә. Бәхет төшенчәсе ул бик киң төшенчә. Аны һәр кем үзенчә аңлый һәм һәр кеше бу бәхеткә лаек. Гаилә традицияләрен табыр кат игътибар иттереп, гаиләләрнең ныклыгына, гаиләләрнең тигез булып яшәүләренә, матур яшәүләренә тагы бер кар игътибар бирү максатыннан Бәхет скверын ачтык. Тантанада озак еллар үрнәк гаилә булып яшәүчеләр бүләкләнде. 62 еллык парлы тормышта яшәүче Тимирхан һәм Әлфинә Асылгәрәевләргә район башлыгы мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырды. Бер-берсен кайгыртып яшәгән бу пар бүгенге яшьләргә әле дә зур үрнәк. Бер хөрмәт иткәч, аннан соң инде әйтәләр бит инде. Хатыннан уңган бәхетле ир диләр. Менә мин шундый бәхетле ирнең берсендә Шара Шәйгәрдановлар дуэты Гүзәл Галиева башкаруындагы җырлар белән үрелеп барды. Мөслимләрнең төнге утлар белән балкучы скверда уздырган зур фотосессиясе белән тәмамланды. Безгә бик матур сквер төзелде. Безгә бик ошый. Монда инде менә утырырга да уңайлы, утыргычлары да, балалар белән дә йөрергә бик уңайлы, рәхәт. Мөслимебез тагын да матурланып китте. Бик матур. Бәхет скверы гаилә, дуслар, туганнар бергә җыелып аралаша, кунакларга горурланып күрсәтә ала торган, мөслимләрнең тагын бер яраткан ял урынына әверелер дип ышанасы килә. Биредә танышкан яшьләр матур тормыш курсыннар, бәхетле булсыннар дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Мөслимебезгә төрле өлкә, шәһәр һәм районнардан кунаклар килү көндәлек күренешкә әйләнде. Чөнки мөслимебездә кунаклар каршылау, аларга тәкъдим итү өчен истәлекле урыннар, тарихи музейлар, гади булмаган урыннар шактый. Мөслимебез кунакларны үзенең чисталыгы, матурлыгы һәм кунакчыллыгы белән дә җәлеп итә. Бу атнада да мөслимебез кунаклар кабул итте. Шушы көннәрдә Мөслимдә Свердлов өлкәсе Түбән Сырга районы Аракай авылыннан кунаклар килде. Сырдарья татар халык җыр һәм бию ансамбле вәкилләренең Мөслимебезгә икенче кат килүләре. Сездәге матурлык кайсыбыз китте? Әле без Түбән Новгород шәһәрендә беренче ел буе сабан туена бар, федераль сабан туена. Шуны кайташлый, менә шу безнең Свердлов өлкәсе делегациясе үзебезнең автобус белән Сырдарья җырын ансамбле витамин сезне бик матур җиргә алып керәсем килә. Бик күптәннән хыялым бар иде, менә бүген вакыты буенча бик төгәл булып китте. Ерак юлдан килүләренә карамастан кунакларның һәрберсенең йөзендә елмаю, мөслимебезгә карата сыклану хисләре күрергә мөмкин иде. Җирлегебез халкының кунакчыллыгы, ачык йөзле булуы да аларны үзләренә җәлеп иткән. Килеп керү беле, саккаттык исебез китте. Монда чисталык, монда матурлык, өктәлек, акыл, бөтен нимә күренеп тора кергән җирдә. Күренеп тора халыкны шундый сын татарча сөйләшеп, сын татарча яшәгәннәре, татар булган җирдә бел шундый эш күренә. Кунаклар Батырлар йортында, районыбызның мәдәни тарихына багышланган музейда, китапханәдә, туган якны өйрәнү музеенда булдылар. Мөслимнең башка истәлекле урыннары белән дә таныштылар. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Суықларда жайны көтәбіз қызуда қышны тілейбіз. Бұйылғы жайның яртысы ұзып та кетті. Үсті күннер өтті, тек шуның білән тамам мекен. Райындашлары біз қызу күннерінің жешік сақланған, шифаланыр үшін инде ұсулар қоланған. Бұл хақта Лилия Шаймева қызықсынды. Жайны яратмаған кіші yoqtыр, ләкин қызу жайның да өз мәшәқәтләре бар. Соңғы араларда күннәр бик ісі тұра. Юғары температурада халық нешік соқлана. Қызу вақытлар болған болса күнде бик ісі. Боланна олында 41 градусқа жетті. Күндізлерін енді бик ұлхат қадар құяш астында жүрмеске тырышабыз. Аллаға шүкір районымызда yol итерге, күлегелі, су құйынырлық жерлеріміз бойтақ. Бұйылғы жай шул қадар жылы, өзім жылыны бик яратам енді мен. Қызынырға, онан соң рәхәт бит жайкын, ул чәчәкләрнең матурлыклары, ул табигатьнең матурлыклары. Ләкин менә бу арадагы иссилек билгеле инде безне өйдән чыкмаска мәҗбүр итте дип әйтсәк тә була. Күпчелек көндез инде без күләгәдә ятып торырга тырышабыз. Һәм шунда үзебезнең татар халкының яратып эчә торган әйрән эчәбез инде рәхәтләнеп. Җәй көнен без көтеп алабыз. Без су киргә барабыз. Ял итәбез. Гаиләм белән шулай ук. Инде без сакланабыз. Күбрәк салкын сулар эчәргә тырышабыз инде. Җәй көндән дә без еще чыгып кызынабыз да. Җәйнең төрле вакыты була инде, аның кызу вакытлары да, салкынча көннәрдә бик күп булды. Кызу вакытларда өйдәрәк торырга тырышам. Мин инде иртәнге якта бакчага чыгам, бакчага да, бәлки бакчада да чәчәкләр үстерәмен. Шуларга сулар сыйып, аның мәшәкатьләрен үзегез бакча эшләрен. Көндезге вакытта өйдә торам. Эссе көннәрдә мин сөтле кайнар чәй эчәргә яратам. Шул чәй эчеп, һәм инде салкынча су белән кайнап чыгып, күләгәдә утырырга яратам. Менә шулай сакланабыз инде башкача. Җәйге кызу көннәрне яратабыз. Күпчелек фонтан яннарында йөрибез инде. Балалар сулары белән уйныйлар, рәхәтләнәләр. Җәй көннәрнең рәхәтен белеп кайтырып яратабыз инде җәй көннәрен. Белгечләр әйтүенчә, эссе көннәрдә иң шәп эчемлек ул шикәрсез җылымса яшел чәй. Моннан тыш төрле компотлар, морслар, әйрән һәм кымыз да сусауны баса. Кызу көннәрдә кешегә 3-6 литрга якын сыеклык кирәк. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.